Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы студияда Альбина Валиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Заманча уңайлы күп сыйдырышлы. Директору Нижнекамской ПДП Юрию Геннадьевичу Иванову. Рөстәм Миннеханов Түбән-Кама шәһәренә 15 яңа автобус тапшырды. Шәһәр администрациясендә кадрлар билгеләнеше, сәламәтлек саклау идарәсендә яңа җитәкче. Каһарманга багышлап Сухрау авылында Батырлык ордены кавалеры истәлегенә багышланган чемпионат узды. Яңа ел белән котлап, район башлыгы чыршысы 2500 баланы җыйды. Әкияти геройлар көч сынаштылар. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Түбән-Камада төп кыш бабай белән кар кызын сайладылар. Түбән-Кама шәһәренә 15 яңа автобус тапшырылды. 10 Лотос һәм 5 Нефас маркалы җәмәгать транспортлары шәһәр рейсларына һәм бакча ширкәтләре арасындагы маршрутларга хезмәт күрсәтәчәк. Бүген аларны Татарстан рәисе тантаналы шартларда тапшырды. Бу хакта хәбәрчебез сөйләр. Шәһәр өчен как раз для Нижнекамска, для среднего города самый топ. КАМАЗда җитештерелгән автобусларның уңайлыгын Рөстәм Миннеханов шәхсән үзе бәяләде. Лотос маркалы 10 җәмәгать транспорты шәһәр рейсларына хезмәт итәчәк. Алар газ ягулыгында, идәннәре түбән урнашкан. Для городских и пригородных перевозок города Нижнекамск вручается генеральному директору Нижнекамской ПДП Юрию Геннадьевичу Иванову. Яңа автобусларга сертификатны Татарстан рәисе тапшырды. Алар республика тарафыннан федераль программа буенча алынган. Нефас маркалы 5 җәмәгать транспорты бакча ширкәтләре арасындагы маршрутларга хезмәт күрсәтәчәк. Яңа автобуслар шәһәр транспорты бурычларын хәл итүгә юнәлдерелгән. Җәмәгать транспорты юнәлешендә шәһәр халкына хезмәт күрсәтү сыйфаты сизелерлек яхшырачак. Безнең тулы бер программа бар. Матди техник базаны ныгыту, шәһәр транспорты паркын үстерү диде Татарстан рәисе үз чыгышында. Түбән-Кама мэры Радмир Биляев билгеләп үткәнчә, бүген шәһәр өчен чыннан да әһәмиятле көн. Җәмәгать транспортының якынча 40% күп сыйдырышлы автобуслар. Безнең кебек ире сәнәгать үзәге өчен шундыйлар кирәк иде дә. Шулай ук әйләнә-тирә өчен зарарсыз булар метандагы автобуслар, диде Радмир Биляев. Түбән-Камага барлыгы 15 автобус тапшырылды. Гүлия Нигъматуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. Бүген җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә яңа кадрлар билгеләнеше турында хәбәр иттеләр. Түбән-Кама районы башкарма комитеты җитәкчесенең хокук саклау органнары белән хезмәттәшлек буенча урынбасары вазифасын Ойрат Сәйфетдинов башкарачак. 2004 елдан 2018 елга кадәр ул Түбән-Кама шәһәр прокуратурасында эшләде. Өлкән тикшерүчедән алып прокурор урынбасарына кадәр юл үтте. Түбән-Кама районы сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе итеп Эльза Гыйльмутдинова билгеләнде. Моңа кадәр ул гигиена һәм эпидемиология үзәгенең баш табибы булып хезмәт куйган. Сухрау авылында Евгений Шаронов истәлегенә багышланган чемпионат узды. Батырлык ордены кавалеры махсус хәрби операция зонасында һәлак булган. Ярышта 5 команда катнашты. Алар берничә спорт төрендә көч сынаштылар. Ату, скакалкада сикерү, гер күтәрү. Иң яхшы нәтиҗәләр күрсәтүчеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Авыл җирлегендә 6 герой бар. Һәрберсенең истәлегенә төрле турнирлар үткәрелә, ди Ришат Галимов. Сүз уңайыннан авыл җирлеге башлыгы ярышларда үзе дә актив катнаша. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8-917 90 73 077.
Түбән Камда тип кыш бабай белән кар кызын сайладылар. Бәйрәмдә 35 пар катнашты. Яңа ел тылсымчылары иҗади сәләтләрен, җыр һәм бию осталыкларын тәкъдим иттеләр. Бәлүр таяк фестиваль конкурсы яшь тамашачы театры каршындагы мәйданчыкта узды. Бу хакта алдагы видеоязмада. Наши участники фестиваля на лучшего Дедушку Мороза. Менә алар яңа ел тылсымчылары. Бу кадәр кыш бабай белән кар кызын бер юлы бер урында кайда күреп булыр икән. Яшь тамашачы театр каршындагы мәйданчык Түбән Камаларның әкият дөньясына дәшә. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Түбән Камада төп кыш бабай белән кар кызын сайладылар. Яңа ел тылсымчылары иҗади сәләтләрен, җыр һәм бию осталыкларын күрсәттеләр. Бәйрәмдә 35 пар катнашты. Эшләрегез мул булсын! Яңа елда яңа шатлыклар! Бәйге нәтиҗәләре буенча Түбән Каманың төп кыш бабай исемен Нардуган җыр һәм бию ансамбль артисты Айзат Шайхетдинов яулады. Кар кызы номинациясендә беренче балалар музыка мәктәбе укытучысы Арина Зотина җиңде. Мин тавышыңны ишетәм, тик үзеңне күрмим. Бәйрәм кәйфе гаилә паркында да хөкем сөрде. Анда Чыршы шәһәрчеген ачу тантанасы оештырылды. Урман гүзәлендә яңа ел утлары кабынды. Кунаклар өчен театралаштырылган тамаша әзерләнә. Сәхнәдә иҗат коллективлары чыгыш ясый. Яңа ел тамашасын карарга дистәләгән Түбән Камалы килә. Чыршы шәһәрчеген ачу тантанасында яңа ел бәйгеләрендә җиңүчеләрне дә котлыйлар. Бүләкләрне кыш бабай үзе тапшыра. Түбән Камалларны котларга Радмир Биләев та килә. Гөлия Нигъматуллина, Александр Лихачев, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Шатлы һәм мөгъҗиза вакыты. Яшь тамашачы театрында район башлыгы чыршы сузды. Анда махсус хәрби операциядә катнашучыларның балалары, сәламәтлекләре шикле сабыйлар, укуда һәм спортта зур уңышларга ирешкән малайлар белән кызлар чакырыла. Аларга әкияти спектакльләр күрсәттеләр һәм татлы бүләкләр тапшырдылар. 2 көн эчендә артистлар 6 тамаша тәкъдим иттеләр. Бәйрәмдә барлыгы 2500 нәни шәһәрдәш катнашты. Бүләкләр арта, димәк, шатлыклы йөзләрдә күп булачак. Кыш бабай был хәйри акциясе дәвам итә. Бүген тылсымчылар ролендә Муса Җәлил исемендәге беренче гимназия коллективы. Укытучылар, балалар һәм аларның әти-әниләре бик күп бүләкләр алып килгәннәр. Максатлары изге, авыр тормыш хәлендә калган балаларга, ялгыз өлкәннәргә яңа ел мөгъҗизасын бүләк итү. Изге эшкә сез дә кушыла аласыз. Уенчыклар, тәмтымнар, мәктәп кирәк-яраклары Химиклар проспектындагы 64А адресы буенча кабул ителә. Без дә бу акциядә катнашырга булдык. Балалар бик сөенерләр дип уйлыйбыз. Балаларны яңа ел белән котлыйм. Әгәр дә сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич көн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Исән, имин булыгыз.